Исәнмесез, хәерле көн, кадерле дуслар. Бүген Татар милли мәдәни автономиясендә Ак калфак җәмгыяте хатын-кызлар оешмасы сезгә кыстыбый пешереп күрсәтә. Әлбәттә инде безнең элеккеге элекке токмач басканда безнең Нурания белән Данияне күреп үткән идегез һәм алар бүген безгә үзләренең э, ничек кыстыбый пешергәннәрен сөйләп китәрләр. Әйдәгез, кызлар, эшне башлап җиппәрик әле. Эшне башлыйбыз инде, башта онны илибез. Иләнмәгән он ондыр инде бу, илиседер. Бәрәңгене куймыйбызмы? Ә бәрәңге, ә бәрәңгене куясы инде. Бәрәңгене куеп пешер. Әйдә, Дания, син бәрәңгене куй тогда пешерергә, мин он илим. Онны иләдек. Шул бер 50 грамм май җитер инде, бу кашык менә 25 грамм, 50 грамм май җитер. Май салдык, әз генә сөт салабыз. Әз генә майонез Әз генә кушалабыз, майонез кушабыз. Менә бер кашык салабыз инде майонезны да. Теләгән кеше йомырка сала инде. Йомырка майонез салгач, йомырка салу мәҗбүри түгел. Җиңелрәк итеп басабыз, үзебезгә ничек җәяргә җайлы, шулай итеп басабыз. Менә хәзер камырны басабыз. Әйдәгез, кызлар, хәзер э, бу якка таба күч. Суган турарга кирәк була безгә хәзер, шулай бит, Нурания? Кызларга йомыш кушыйк, суган турарга һәм майны эретеп куйыйк. Кайбер кеше суган кыздырып сала инде, кем ничек ярата. Бәрәңге боткасына укроп кушалар икән, бик мелко иттереп, бик тәмле була ди. Без бүген шул ысулын пешереп карарга булдык. Ничек була икән? Менә минем үземнең дә бер тапкыр да укроп белән ашап караганым юк. Кызлар, Ашап карыйбызмы бүген? Карыйбыз. Суган салып. Ярар, рәхмәт. Кыстыбыйны бәрәңгедән генә түгел, тары ярмасыннан да ясыйлар. Башта тары ярмасын пешерәләр. Суда ак май кушалар аңа. Йомшак кына итеп ул ботка сыман була. Бәрәңге урынына тары ярмасы да кушып пешерергә була. Бик тәмле була. Элек-электән үк килгән рецептлар. Кызлар, камырыбыз әзер. Хәзер аны вак кисәкләргә бүлгәләп чыгабыз. Бүлгәләп чыккач, инде аны юка гына итеп уклау белән җәябез. Камыр бик юка булырга тиеш, үтә күренмәле булырга тиеш. Чөнки ул пешеп тә бетмәскә мөмкин, я пешкәч ул катып китеп сынарга мөмкин. Шуның өчен камырны бик юка итеп җәябез. Юка гына итеп җәелгән җәемнәребезне тастымал өстенә Я булмаса инде куна тактасы өстенә җәеп каплап барабыз. Камырыбыз тигез булсын өчен, җәемнәребез тигез булсын өчен без аны менә шулай итеп кисеп чыгабыз. Калдырабыз, бәрәңгебез йомшаграк булсын җәергә дип. Бәрәңгесен менә болай итеп алабыз да, кырыена гына менә монда сөт салабыз, ул шунда кайный аннары. Теләгән кеше аерым да кайнатып сала сөтне. Менә шулай салдык. Бәрәңгебез пеште, аны төйдек. Төйгәндә сөт салдык, ак май салдык. Хәзер инде менә яшел тәмләткечләр салабыз. Күп итмибез. Яраткан кеше кыздырган суган сала ала. Яшел суган сала ала. Күз икмәгебез әзер. Хәзер аңа менә эчлек өчен тигелгән бәрәңгене салып, менә шулай итеп юка гына итеп җәябез. Тигезләп җәябез һәм менә кара-каршы китереп, акрын гына кисәбез. Кыстыбыйларны менә шулай итеп өеп, тышларын майлап, Шушы Ак калфакның оешмасы булу безнең татар хатын-кызларыбызны берләштерсә, икенче яктан ул безнең яшьләребезне аш-суга да өйрәтәчәк, Алла бирсә, безнең осталарыбыз бик күп. Бүгенгесе көндә Нурания апа Шимәрданова бәйләүче кызыбыз, матур-матур пәлтәләр бәйли торган кызыбыз бар. Наилә Хәлиуллина, ул да бик тиздән үзенең түгәрәген эшләп җибәрәчәк. Әгәр дә теләүчеләр бар икән, барысын да без аны үзебезнең татар үзәгендә көтеп калабыз. Ак калфакка килегез, кызлар. Безнең янда менә якшәмбе мәктәбенә йөрүче кечкенә генә балалар менә. Мин аларга инде хәзер кыстыбыйны менә җәемен күрсәтәм, ничек җәелгәнен. Девочки, әйдә споем. Талпына күңел ашкына, ашкына, Ярсына түз, түз генә. Аерлыкта җиләк пешкән, Тизелеп өзгенә. Сезгә зур рәхмәт. Хәзер инде кыстыбый пешеп бара. Это такой. Это кыстыбый. Кыстыбый. Мама тоже делает. Әйе, әни дә пешерә. Әйт, әни дә пешерә Әни дә диген. пешерә. Әни дә Анина Пешерә. пешерә. Кыстыбый нык Молодец. тәмле. Кыстыбый, кыстыбый Кыстыбый нык тәмле. тәмле. Инде менә әзер кыстыбыйларыбызны эчлек салып салып чыктык һәм аларны менә тарелкага өеп майлап барабыз. Рецептларны югалтмаска, ешрак менә шушындый остаханәләр оештырырга кирәк. Яшьләребез килсен, күрсен. Дөресен әйткәндә, без ел саен менә шушындый милли рецептларыбызны фестивальләргә алып чыгабыз. Шәһәр күләм фестивальләргә алып чыгабыз. Һәм бик зур хөрмәт белән карыйлар, көтеп алып торалар. Дөньяларыбыз имин булсын. Амин. Өстәлләрегез мул булсын. Йортыгызда бәрәкәт булсын. Бергә бергә Тәмле булсын.